Сәлам, малайлар һәм кызлар. Татар музыка авангард программасының 59-нчы чыгарылышы эфирда. Һәм сезнең белән мин, DJ Айваз. Күпләрегез аптырагандыр. Нигә Айваз бүген iPad белән чыкмаган дип. Аптырамага җәмәгать. iPad ремонтта шуңа күрә традицион планшет белән чыктым. Минем iPad-ым турындагы яңалыкларым шул, шоу-бизнес дөньясындагы яңалыкларга күз салып алыйк әле. Бүгенге программада Айдар Галимов режиссер һәм сценарий авторлары эзли. Гөлнара Исмаеваның яшьлек хыялы чынга ашкан. Илназ Минвалиев кырыс әти, тырыш мужик, бәхетле ир. Җырчы Оксана Дмитриевага футболчыны кагылган. Илмира Сулейманова машина алган. Гадәттәгечә кунак клуб рубрикасы, үзебездә кунакта Ленар Гилязов. Август айында Айдар театр студиясы яңа концерт программасы өстендә эшли башлый. Аның премьерасы 2013 елның октябрында булачак. Шул айдан студия профессиональ режиссер, сценарий авторы һәм постановщикларга бәйге игълан иткән. Безнең илдә һәм чит илдә шоу программалар кую тәҗрибәсен белүче, креатив идеялы булучылардан Галимов сызыкча, Айдар Собачка, Яндекс.ру адресына резюмелар көтәләр, дип хәбәр итә җырчының рәсми сайты. Ничә еллар узып китте, мин һаман сиңа гашыйк. Сөю болай арта торса, бетәрмен кебек шашып. Сөю үтә дигән идең, кайчан үтә соң инде. Сиңа булган мәхәббәтем кайчан бетә? Бездән җырчы Гөлнара Исмаева кая югалды дип сораучылар бар. Алдагы хәбәребез шуларга җавап һәм башкаларга яңалык рәвешендә булыр. Гөлнара хәзер Америкада яши. Аның Америкага китүенә инде 15 ел. Анда ул шулай ук иҗат итүен, җырлар яздыруын дәвам итә. Менә күптән түгел Гөлнара бер Америка компаниясе белән килешү төзеп, үзенең беренче дөнья альбомын чыгарган. Бу компания белән дөнья күләм танылган йолдызлар Стинг, Риhanna, Тимберлейк һәм башкалар хезмәттәшлек итәләр ди. Гөлнараның альбомы Романслар дип атала. Хыяллар чынга аша икән ди ул. Студент елларында мин гитара белән романслар җырларга тели идем. Менә ниһаять хыялым чынга ашты. Үземнең беренче дөнья альбомын мин яраткан укытучым Мифтахова Рахилә Хәйдәр кызына багышлыйм. Ул миндә классик музыкага мәхәббәт уятты ди Гөлнара. Хәзер чираттагы рус һәм татар телендә булачак проектысында эшли башлаганнар. Гөлнара, сиңа бар тик уңышлар телибез. Минвалиевлар җәй җитү белән авылда йорт сала башлаганнар. Юк, Илназга түгел, аның авылдагы абысына. Кайтканда күршеләр булып торырбыз дип, төп йортның каршы ягында салырга булганнар йортны. Күршеләр дип әйтү әлбәттә шаяру, чөнки туганнар белән берничек тә күрше булып булмый. Алар һәрчак безнең күңелебездә ди Илназ. Балаларын ул һәр елны җәй буена авылга кайтара икән. Шәһәрдәге балалар ләүкә астында шәлперәйгән гөмбә кебек. Шундый булмасыннар дип яздан көзгә хәтлек авылда эш эшләп үссеннәр, ныгысыннар өчен кайтарам ди ул. Мин бәлки кырысрак әтидер, әмма бу аларның үзләре өчен. Мин үземне кырыс булсам да, үрнәк әти, тырыш мужик, бәхетле ир дип саныйм ди Илназ Минвалиев. Сызлама йөрәк әрнемә, яшисем килә минем. Кайдалыгын күптән беләм, исемә төшмә бүген. Их, йөрәгем әрнүләрсез, көнең булырмы икән? Яшәп булмый изләнүсез, түзем калырсың микән? Йөрәгем әрнүләрсез, көнең булырмы икән? Яшәп булмый изләнүсез, түзем
Җырчы Оксана Дмитриевага футбол җыны калган дисәк тә, бер дә артык булмастыр мөгаен. Универсиада уеннары көннәрендә ул дуслары белән футболга барган булган. Шуннан соң үләбетә футбол карый башладым. Хәтта Рубинның яңа уен сезонына абонемент барып алам бу көннәрдә ди Оксана. Оксана, берәр тапкыр хоккейга да барып карады син. Мөгаен Акбарсның уен сезонына да абонент алып куярсың. Кирәк булса минем анда танышлар бар, сиңа скидка ясарлар. Кыш сайры сызлатып йөрәкне, кайнардай сагынып яшьлекне, язгы ташуларда яшьлек бик тиз ага, үткәннәргә бары тик өмет кайтара, яшьлегем шишмәсе акмый шу кирегә, ярсу диңгез эчендә кала гомергә. Җырчы Илмира Сөләйманова ниһаять машина алган. Ниһаять диюем юкка түгел, чөнки ул инде 8 ел элек машина йөртү таныклыгын алган булган. Әмма моңа кадәр руль артында утырудан куркып, машина алмый килгән. Тик машина алу теләге куркуны барыбер җиңгән. Һәм ул ниһаять беренче машинасын көмеш төсендәге 14ле маркалы Ладаны ярләгән. Күптән машина аласым килгән иде. Бардым да алдым. Тик менә права алгач ук руль артына утырасы калган. Хәзер куркыта. Ярый әле ирем булыша, өйрәтә инде ди Илмира. Борчылма Илмира. Озакламый курку үтәр. Иң мөһиме исән сау йөр һәм бер кайчанда юл йөрү кагыйдәләрен боза күрмә. Балкып яныган йылдызларга карап, уяндылар дәүге хисләрем. Көзгө җилләр алып килде миңа, чәчләреңнең таныш исләрен. Бүләк итәр өчен бәгъреме сиңа, йолдыз җыйган идем күкләрдән. Соңлаганмын берәү шул йолдызны, бүләк иткән сиңа күктәннән. Гадәттәгечә, кунак клип рубрикасыннан бүленеп алырбыз без рекламага, ә аннан соң каршы алырсыз кунагыбызны. Аның исеме Ленар Гилязов. Бу егетне сез безнең TMTV каналында баручы клиплардан гына күреп белсәгез, хәзер инде аның белән якыннан да танышырга вакыт җитте. Каршы алыгыз ТМ программасына кунакта Ленар Гилязов. Ленар, исәнме? Сәлам. Гилязов дип әйтү ничек рус чалаты була? Гилязов дип әйтим мен. Гилязов. Ася бик күп кешеләр менә мин бутыйлар һаманда Гилязов дип әйтәр, ә минем дөрестән фамилиям Гилажев. Бу французча. Гилажев. Чөнки безнең бабай прадедушка булган дөресен әйткәндә Гилажи булган. Гилажи. Сәлам дуслар. Менә хәзер 70 ел үткәчне исәнсәк тә була дип аталган рубрика. Ленар, сине чакыруым әлбәттә монда урынсыз түгел һәм сәбәпсез түгел, чөнки синең клипларың безнең каналда күренә башлаганнан бирле бик күп хатлар килә, сәлам хатлары. Хәтта пейджер пейджердан килә безгә хәбәрләр. Безнең бит бар пейджер, аны күбебез белми, ләкин каяндыр тапканнар, менә син клипны карагач пейджерын тапканнар. Язалар, хәбәрләр килә, кем ул егетегез, каян чыкты ул, таныштырыгыз әле. Шуңа күрә менә бүген минем миссия синең белән барлык тамашачыларны таныштыру. Әгәр дә син каршы килмәсәң, әгәр дә син каршы килмәсәң, мин барлык ысулларны кулланачакмын. Синең белән якынрак танышырга. Төрле Каршы килсәм, син каршы килсәң, программа саубулашабыз да кайтып китәбез. Димәк каршы килмим. Каршы килмибез. Ленар, иң беренче чиратта әлбәттә башлыйбыз. Шуннан иң популяр сорау инде бу безгә пейджердан килә торган. Кайсы як егете бу? Каян килеп чыкты ул? Нигә аны без моңарчы күрмәдек? Менә шундыйрак сораулар белән юллыйлар. Шуңа күрә мин сиңа тәкъдим итәм. Иң беренче башларга тумыштан. Менә тумыштан 1847 елдан башлыйк әле. 1847 еллар нәрсә булганын кызганыча каршы белеп бетермим. Менә 1987 елның 19 апрелендә нәкъ Гилязовлар гаиләсендә бер бик кенә матур бер кичкенә генә малай туа.
Кем икән бу? Һәм кушалар исемне Ленар дип. Ленар. Әйе. Бик матур татар исеме. Һәм дә инде ул була безнең, әлбәттә, үзебезнең матур республикабыз Татарстан Республикасының Арча районында һәм дә Штыря авылында. Менә. Менә шул якларда туганмын мин. Аллага шөкер, шунда туып үстем, кыдым, кеше булдым дип әйтсәк тә була. Хәзер менә инде хәзер дә кеше. Хәзердәк Аллага шөкер. Димәк, син безнең Арчага киттең. Әйе, Син Арча. якта, Якта. Син якта. Арча элек-электән шундый талантларга бай. Мин моны яшермим. Чөнки аны шишмәсе бар шундый икән. Нидән дип уйлыйсың син? Арчадан нигә Тукайдыр, калган шагыйрьләр, җырчылар. Нәрсә өчен? Син бөтенесенә шишмәдән күрәсең алайса. Аның шишмәсеннән дип әйткәндә ич. Юк, аны бөтен серләрен шикшеп бетергә ярамый, чөнки бөтен кеше дә хәзер Арча районына күчеп бетергән мөмкиннәр. Алар түгел, күчмиләр. Алар атнасын тонлап безнең шишмәсен бурларга мөмкиннәр. Шуңа шишмәне шишмибез җәмәгать. Шишмә дип әйттек, кая икән әйтмибез ул шишмәнең. Кая икән әйтмибез. Ленар безнең Арчага китә. Һәм тагы бер кызыклы фактны мин менә шушы җирдә калкытасым килә. Күп кенә Арчадан чыккан талантлар кебек, Ленар да безнең укыды. Арча педагогик иллиятендә. Дөрес, бүгенге көндә кемнәр укыды әле безнең? Идел искә төшерергә әле без. Менә безнең Арча педагогик иллиятендә бик тә атаклы шәхесләр инде ул безнең галимнәр дә укыганнар. Шуларның күбесе инде безнең Казан шәһәрендә яшәп гомер итәләр. Аларның берсе менә монда басып тора. Ленар Гиляс дип әйтә алмыйм аны, чөнки ул DJ Айваз. Галим. Галим басы кигән кеше. Шулай ук инде Әбри Хәбиев тә укыган. Икенче галим. Икенче галим. Шулай ук инде анда укып чыккан менә нәкъ шул Ленар Гиляс дигән кеше. Әйе, әле аңа ашты бартыгы бер кемгә дә танышмаган Булат Бәйрәмов. Анда Гураяз Фасыйховларны без белмибез, ләкин алар кешеләр укыган инде. Һәм бөтенләй анда белемне шуга бирәләр теге менә Өсьянда галим буласың килмәсә дә, теге атаклы шәхес буласың килмәсә дә, син мәҗбүр буласың булырга. Менә шулай буласың килми икән. Без сине русча заставим, мәҗбүр итәчәкбез без сине дип. Арча педагогиятендә күп кенә теге менә бүгенге көндә син санап чыккан шәхесләр алар укыды безнең музыкаль факультетта. Әйе. Мин укыдым татар теле һәм информатика бүлегендә. Информатика. Шуңа күрә син татарча бик матур итеп теге компьютерны сленгта сөйләсәң. Әйдәгез, минем санагыма кереп бу документлар татарча ничек була? Бу кагазлар эшләр. Бу кагазларда теге редактировать итеп дип әйтеп булмый инде. Эшкәртү белән шөгыльләнәбез, Word белән дип. Яки син татар теле информатиканы бергә куштың. Куштың. Җырга каян килеп кирдең син? Шул ук менә педагогик иллиятендә укыган вакытта анда безнең егетләр ансамбле бар, Арча егетләр ансамбле. Ул безнең бик данлыклы ансамбль. Кайсы җирдә генә барма, бөтен җирдә дә менә безнең татарлар кая яши, чит илләрдә, мәсәлән, Финляндиядә дисез монда, шул безнең Рәсәйдә, башка төрле төбәкләрдә, Оренбург дисез, башка җирләрдә инде безнең ул ансамбльне бик беләләр. Һәм менә шул ансамбльдә мин дә йөри башладым. Рәхмәт безнең инде анда җитәкчебезгә, Марсель абыйга. Ул инде шунда күреп алып инде мине үзенең ансамбльне тартып алды һәм шунда мин җырлый башладым дип әйтәләр. Инде җырлый башлаган кичкенәдән килгән инде ансы турында без алдарак сөйләшәбез. Алдарак яшырбыз, алдагы серияларда безнең каналдан күчермәгез. Димәк, Арча педагогияте, Арча егетләре дидең син дә шулай ук. Бер кебек, Булат кебек, мин кебек, Раяз кебек әлеге ансамбльне үткән егет. Әлеге ансамбльдә җырлаган егет. Һәм менә бик күп кенә ничектер укыган вакытта бигрәк Арча якын булгач мин сорыйм. Ул вакытларын сагындырамы дип сорыйм да үзем уйлап, ничек сагындырмасын инде, мен ничек сагындырмасын. Менә хәзер кайтсаң нишләр идең? Шуны гына сорыйм әле синнән. Кайтсам беренчедән мин иң беренче чиратта тырышып укыр идем. Чөнки ул вакытта син тырышып укымадың. Ну, дәресләр калдырдым. Дәресләр тизлесе булай. Тик укыр идем һәм инде шушында булган менә бөтен привилегия дип әйтәләр мисалга инде бөтен мөмкинлекләрне кулланыр идем мин. Чөнки анда бит ансамбль дисең монда, шул спорт ярышлары. Бушка талон бирәләр ашыргансында привилегиягә керә. Әйе, син анда йөрсәң, шушы түгәрәкләргә йөргән чиракта сиңа талоннар бирәләр. Ансы инде студентларга бик тә кирәкле бер. Чөнки ашамыйча йөреп булмый, укып та алмый, анда эшләп та булмый дигәндәй, йоклап та булмый. Башкарыңа йоклап барасың. Димәк, привилегиялар үзенең эшләмә шул мөмкинлекләрен кулланыр, барлык мөмкинлекләр. Әйе. Һәм инде дуслар да менә бик күп булыр. Ул вакытта бит әле теге мәктәпне бетереп кенә киләсең, беренче чиратта кешеләрне бик белмисең, үй аласың, укытучылардан да үй аласың. Шулай ук безнең анда дуслар да теге күп булмый ул вакытта. Тора бара инде көннәп үсәсең, менә шул вакытта инде дусларың да күп була, укытучылар белән дә уртак тел табасың. Һәм инде укытучыларга килгәндә дә менә дигән укытучылар да. Демәк, Арча педагогияте реклама дигән рубрикадан без әкрен генә китәбез. Хәзер без сөйләшәбез синең иҗатың турында. Синең менә җырларыңны карап чыктым мин, плейлистта куйдым, тездем. Һәм менә композиторлар, авторлар ансында әкрен әлегә юк.
сезгән булсаң безнең хәзер яңа iPad. Яңа iPad мин моны турыда әйтеп киттем инде. Бу махсус Арчадан килгәндә генә шул iPad алам дидем. Бу минем сервантта тора. Арчадан гына кунаклар килгәндә чыгара торган iPad бу минем. Монда композиторлар, авторлар дигән өлештә күп кенә синең җырларыңны Эл Гилязов язган. Бу кем бу? Эл Гилязов синең берәр туганыңмы? Эл Гилязов яисә әллә инде син үзең иҗат итәсеңме бу җырларны? Көйләргә килгәндә мин көйләрнең күбесен үзем иҗат итәм. Менә шигыренә килгәндә, инде сүзләренә килгәндә, ул чакта без бергә укыган менә минем группадашым Лейла Сафина иҗат итә сүзләрен күбесен. Демәк сезнең шундый бизнес. Син көйен язасың, Лейла яза сүзләрен, шундый бер бизнес ясадыгыз да сез рәхәтләнеп штампуйте җырларны. Алай дип әйтеп булмас инде, штамповать итәргә. Юк, мин аны әйтәм түгел. Гомумән шушы авторларга килгәндә. Шулай. Менә Лейла. Бу төп авторлар. Синең безнең каналда баручы Җәрәхәтле мәхәббәт. Менә төп авторлары мин көйен яздым һәм Лейла сүзләрен язды. Син җырладың. Мин җырладым. Син җырладың, әле син алып килеп тә бирдең безнең каналга клипны. Димәк, көй язу. Анысы да тик торганда башланмагандыр. Теге безнең укытучы әйтә торган, шигырь яза. Син хәтерлисең укытучыны, безнең Фәрит Фәтриш шигырьләр яза башлады бер заманны. Кайчан шигырьләр яза башлаган дигәчтен, менә бер заманны агач астында утыра идем, агачның бер зур ботагы минем башка килеп төште дә, шул көннән бирле шигырь яза башлады диде. Көй язу синең чакта каян башланды? Көй язган шулай мәктәптә укыган вакытта башланып китте. Безнең көзге бал вакытында бик тә матур көзгә багышланган җыр кирәк. Әйтик, мәсәлән, безнең җырларда кәбестә турында җыр дисең, бәрәңге турында җыр кирәк. Бәрәңге турында җыр бар, әмма кәбестәләр ниләр турында җыр юк. Бигрәк кызыл шигендер турында җыр ишеткән юк. Җырлар табырга бик авыр. Һәрбер командага, һәрбер класска инде ул сыйныфка шундый бирем бирелә. Безнең командага инде уйлап табырга бер җыр. Шул чиракта безнең тиз генә уйлап тормыйча бер шигырь язып аттык та без. Көзге бал турында гомумләштереп инде бөтен кишендә шигендерендә дигәндәй. Солянка дигән. Нәкъ шуның турында бер көй язылды. Ул булса кирәк 7нче класста менә. Бу көй язылды синең. Хәзер искә төшерә аласыңмы инде яра көйне? Хәтерлим. Кушымтасын хәтерлим. Ниндидер бер җырга ошап та китте. Менә как раз менә мин 7нче класста укыган вакытта язылган җыр тора бара ничә 2нче курсларда укыган вакыттамы ул инде бер җырга ошап та куйды. Кемдер бәлки мине ишетеп аны урлагандыр. Ул менә булайрак җыр иде. Кишер мине сезгә зур рәхмәт. Юкмы? Җитте инде көзге балда рәхәтләнеп ял итик. Җыелышып дуслар белән бар көчкә бәйрәм итик. Фирдус Тимаев ишетсә урлый ул синнән бу җырны. Аны урлаганнар инде. Лина, көй язу мәктәптә башланды дисең? Менә җитди үзеңнең җырларыңа көйләр язу кайчан китте? Бу ярый мәктәптә кирәк. Мәктәптә ничектер шаярып язылган җырлар, менә җитди үзеңнең иҗатыңа килеп кайчан башланды менә бу? 9нчы класста бит. Һәм кем булды сиңа этәргәч менә шушы? Үзем язынды, Моцартмы, Бахмы? Күп кенә кешеләргә этәргәч ул баладыр, калса мәхәббәт. Һәм хыянәт. Менә шу җыр, беренче җыр менә барлыкка килгән минем нәкъ шул хыянәт дигән җыр инде ул. Ул җырны мин дөресен әйткәндә яздырмадым да аны. Бар тик менә без педагогикалиятта укыган вакытта шул Лейсәнгә түгел Лейләгә менә күрсәткән идем һәм мин тыңлаткан идем. Ул шартта әлбәттә тик шигыренә килгәндә мин шигыренә үзем җаткан идем. Шул шигырь юллары гына аның әзрәк кенә кимчелекләре булган икән. Син язган анда? Ул сен карады, әллә киң бик матур, кирәк киң бик матур. Шигырен минем җанымда алыштыра кирәк. Хыянәт, әллә хыянәт булдымы синең тормышында? Ул хыянәт кыз тарафыннан түгел, минем тарафымнан. Син тарафына хыянәт булды да син шуны тыңлаячаksың. Мин хыянәт иттем, гафу ит мине. Сөеклем. Син көлке, мин җырлыйсы килә. Гафу ит мине хисләргә калкаласым килмәгән иде Ленар. Тагын мин нәрсә сорамакчы булам. Без бит икебез дә бер чор балалары. Без 90нчы ел балалары. Һәм менә без үскәндә Рукия, Турбомода, Вирус, Демо, Краски кебек шундый легендар дигән кирәк группларын тыңлап үстек. Һәм менә безнең яхшы танышыбыз Илназ Гарипов шундый фикер җиткергән иде. Менә мин җырлар яза башлаганда, ничектер Рукия группасына ошатып беренчедән, икенчедән менә аларга ияреп яза башлаган диде. Менә чөнки алар үзләре дә ике егет, үзләре язып, үзләре җырлаган егетләр. Синең менә андый булмадымы? Юк, менә мин хәйтсәм мен Илназ Гариповның сүзләрен кабатлап китәм инде. Чөнки без укыган вакытта менә андый җырлар барлыкка килгән чорда, без инде әлбәттә ул көйләргә биедек һәм ул вакытта шундый теге дисклар юк бит инде, кассеталар гына, кичкенә кассеталар һәм ул кассеталар магнитофоннар эшләми, биректә авыл җирлегендә инде ул дефицит. Кассеталарны шулай ручкалар белән чырлап инде әлбәттә шул җырны кабатлап теге ятлый идек. Үскән чорда менә без татарча җырларны бик сирәк тыңлый идек.
никтер татарча җырлар сирәк булды микән ул? Бәлки теге күңелгә төшелмәгәндер. Безнең бит татар моңлы җырлары татарларның, әймән теге. Шундай менә өлкәнрәкләргә ярый торган җырлар иде. Аларда менә яшьләр өчен инде җырлар барга килә. Күп шуны теге бий торган инде шундый җырлар. Шуңа күрә күңелләргә төшелеп булгандыр һәм шул җырларны тыңлап үстек. Дөрес кенә әйткәндә шул җырларга охшатып типмесең инде шул җырларга яратып үзебездә җырлар иҗат итәйек. Тиз ритмда шундай торалар. Менә кемнәр Җырлы җырлар бит алар. Кемнәрнең кассеталары синдә бар иде? Руки вверх инде. Бөтенесе дә Бөтен альбомы. Шулай гына краски да бар инде. Иванушки International. О, Алар Тополиный пух. Шуннан соң Отпетые мошенники да бар инде. Любы да бар инде. Юк уянсың инде. Менә группалар әле мин хәтерлим кассеталары. Бик күп инде алар. Үзләп бит әле кассетасы хәтерлисез? Үзелгәчтен тырнак кылагы белән әйбәтләп явыр тәрәп яйдык. Шәйре зам. Аннан соң анда ялгап булмаса инде шу кассетаны яртысын алып булса теге Ай, кружокна. лектор профессор аннан соң җыр уртачына башлап китәргә мөмкин. Бик күңелле чаклар. Әле телевизордан концертлар бара, һәм минем майда пунктизм алып чыгасың да телевизор каршында языр багасың. Шал тизрәк җырлар. Я радиода. Я радиода. Шуның өчен җәмәгать үзегезнең кичкенә бала чагыгызны бер онытмагыз, тыңлагыз менә шушы группаларны вакыт булса да. Менә мин Иске магнитофоннарыгызны ремонтлагыз. Менә чөнки Ленар Гелязовның иске магнитофоннар ремонтлау буенча сервисы бар. Реклама. Ленар, җыр языла. Син шушы җырларга әкренләп инде клип төшерү теләге белән дә яна башлыйсың. Жана башлыйсың. Әйе, һәм менә беренче клибың, тәүге клибың синең бу безнең TMTV каналында барышы тәүге клип мод. Әллә аңарчын дидер клипларың бар идеме тагын? Аңарчы клиплар olmadı. Җәрәхәтле мәхәббәт җырына килгәндә инде ул клипны бик озак уйландым. Чиргәме, чирмәскәме. Чөнки күп кенә кеше әйтә, менә җыры туры килми. Башка төрле җыр сайларга кирәк дип клип төшергә дип әйтәләр. Тизрәк җыр дип әйтәләр. Тизрәк җыр инде. Кызырак шундый позитивныйрак җыр булса бәдрәп бит инде, әлбәттә күңелгә ятышлы була. Ә мондый моңсу җырга килгәндә инде моңа төшергә тагын да теге актуаль проблемаларны куптарып чыгарасы килгән, шуңа күрә нәкъ менә шушы җырны сайлап алдык та шу җырга клип төшердек инде без. Әлбәттә дуслар белән төшердек инде. Дуслар белән дусларга ярдәмгә килгән дусларыма рәхмәт әйтәсе килә. Ул да булса инде әллә кая барып җырмадык, үзебезнең арча якларыннан шулай кызларны да костюм аша сайлап алып инде DJ Айваз белән берлектә шушы җырга сценарийлар язып, аның режиссурасын карап, бөтенсен төзәтеп, шушы клипны төшергәннән соң аны бик озак төшердек инде без. Аны бик җиңелеш дип уйлыйм. Һәм инде аны ахырдан монтажлап бетердек менә 3 көн дәвамында 3 көн булган. Йокламыйча, ашамыйча, эчмичә. Бик авыр булды. Менә тагын бәйләм кайтабыз без синең башыңнан үтте дигән темага. Җәрәхәтле мәхәббәт. Клипта караучы сине менә шушы кыз кеше төп герой бер ятсыз русча атып әйткән негодяй белән ништер сине сиңа хыянат итәләр. Дөресен әйтик. На самом деле бит ул алай түгел. Монда дуслык менә мине башта дуслар без, әйме? Кеше белән шул негодяй белән монда бит ике якын дуслар. Ике яктан хыянат. Ике тема монда күзәтелгән. Беренчедән дуслык инде, җан дуслар менә шулай бергә итеп җырлыйлар анда, теге кафларда утыралар, күңел ачалар, бильярдында уйныйлар, нидә бөтенсе бар инде, дуслар арасында була торган хәлләр инде. Икенчесенә килгәндә инде анда шул җегетләр менә бер төркем җегетләр кызлар белән танышалар инде, әйтик мәсәлән шул якын дусты таныштыра аны бер чибәр генә кыз белән инде. Чибәркәй белән. Гашык була инде, колагына кадәр гашык булганнан соң инде өйләнешәләр әлбәттә. Һәм менә шул очракта инде килеп туа теге тема. Начар негодяй. Әле якын дусты аңа инде тормыш иптәше белән хыянат итә. Монда ике яклы җан уйлап карагыз. Беренче яктан тормыш иптәше, икенче яктан дусты. Синең мондый тормышта әллә булдымы хәлләрең дип Аллам сораган. сакласын булмады. Бу димәк уйлап тапкан. Бу менә бик күп кешеләр инде шушы клип чыкканнан соң аны караганнан соң язучылар да бик күп булды, шалтыратучылар да булды. Берсенә шулай булдымы әллә синең үз тормышыңнан алып язасыңдыр инде бу сценарийларны. Юк мәйтәм, юк, алай булмады. Алам сакласын дөрестән дә иләнмәгән вакытлар бит әле вакытта. Гыйбрәт. Шуннан соң инде менә язучылар да булды, ВКонтакте сайтында бик тә актуаль инде. Анда язып җибәрәләр иде. Менә минем белән шундый хәл булды. Рәхмәт сиңа клибыңа. Мин җылап карап утырам дип язучылар да булды. Син клипта үзең дә җылабың. Җылабым. Менә хәзер ачар өстерне. Бу чын күз яшьләре идеме клипта? Яисә нафтизин идеме?
Менә хәзер ачсам инде бөтен кешеләр миннән теге җүнсез малай икән дип әйтә. Мөмкин дөресен әйткәндә җыламадым. Чөнки анда бик каты җил иде. Менә без Сау булыгыз, хөрмәтле тыңлау программасы. җилгә каршы басканнан соң инде күздән яшьләр чыкты дөресен әйткәндә. Шул күз яшьләре агып төште. Аларны тиз рәвештә төшереп алдылар. Демәк, ул шын күз яшьләр, ләкин Җылыйсы килгән вакытта менә җил миңа ярдәмгә килде. Җил миңа ярдәмгә килде дә, шуннан күз яшьләре барлыкка килде. Халык синең әлегә безнең ТМТ каналын караучы халык белә бердән-бер җырыңны. Менә шушы җәрәхәтле мәхәббәт. Ләкин күпләр белеп бетермидер, синең арсеналыңда альбом хәтлек җыр язылды. Син менә санап кит әле, нинди темаларга кагылышлы җырлар бар синең? Күбесе мәхәббәт, туй турында да бар, туган көннәр турында да бар, шулай инде бар, дуслар турында да. Шул күбесе мәхәббәт турында инде. Күбесе хыянат турында һәм шулай инде мәхәббәтне очрату менә шундый темалар инде күзәтелгән. Мәхәббәт. Син үзең гашык булучы нигә тахырсы? Дип карап торам мин. Мәхәббәт. Каясың? Мәхәббәтсез яшәп булмый бит бу дөньяда. Шуңа күрә күбрәк мәхәббәт турында язабыз диюс. Кайчан Ленар авасымна бай дигән. Мен шушы җырларын туплап бәлки син альбом бу дөнья күрерме? Әллә исә син тагы бер клип. Менә бу Планнар инде. Планнарыңны дип әйтим әле. Планнарың һәм бәлки уйларың, фикерләрең. Ничек уйлыйсың син? Ул башта бер кайчан да уйда фикердә бетми. Ул һаман уйлап тора, уйлана, җыклаган вакытта да уйлана, төшләргә дә керә башлый хәтта. Тик шулай да бар инде алга планнар, тагын бер клип төшерергә, шулай ук яңа җырлар иҗат итеп, тагын бер ике җыр язсам, менә Алла бирсә, инде бер диск чыгарасы килә. Алла бирсә. Әмма булай әйтик әле. Бүгенге көндә син дискың әле дөнья күрмәгән, хәзер бүген мен уйлап торам, дисклар битендә алар. Теге без әле кассетлар бар иде, кассетлар бетте. Дисклар хәзер. Хәзер диск бетсә, бетә калса без диск түгел, флешка чыгарбыз бәлки. Флешка, 4 гигабайт флешка. 12 җыр сатып алыгыз, барлык сәүдә нукталарына Ленар Гилязов флешкасы. Бары сезнең өчен. Хәзер күбрәк инде интернеттан таралган Менә җырлар. шуңа күрә мин соравым ничек? Кайдан тыңлый аласың синең менә шушы җырыңны тыңлап, якын иткән халык кайда мөрәҗәгать итсен синең калган 72 әсәреңне тыңлар өчен? Әлбәттә инде ул интернет челтәреннән башка җиргә белмим. Радиолардан тыңларга була. Тик актуален тыңлар өчен инде шу интернеттан алырга була җырларны. Интернетта. Бөтенесе дә бар. Бөтенесе Кайда бар ул? Бөтенесе дә юк. Бөтенесе куеп бетергә ярамый. Бөтенесе куеп бетергә ярамый. ВКонтакте торасың син. Утрам. Һәм шунда әлеге җырларны зәп табырга була. Нәкъ утрам янда утырган кишкәм ягыда. Ленар, радио дигән сүз яңгырады. Һәм радио дигән тема безнең икебезгә дә якын. Без тагын әле күпләргә ачылмаган сырны ачтык була. Ленар бик беләсегез килсә хөрмәтле телевизор караучылар. Җырлаудан тыш Бирә. Төп хезмәтен куям Орча телерадио компаниясында. Орча радиосы дип әйтәбез инде. Мин дә әлеге компанияда эшләп килдем. Татар радиосына кергәнче Орча радиосында эшләдем. Син дә эшләдең анда. Һәм эшлисең. Син анда эшлисең. Алып баручы булып, һәм алып барасың программалар. Ничек соң? Менә шуны сорыйм әле. Рәхәт. Менә җырчы һәм алып баручы. Мондый кешеләр күп очрамый безнең тормышта. Теге җырлый икән, җырлый гына, менә мин үзем алып баргач җырламыйм. Ә син җырлыйсың да радиода алып та барасың. Нәкъ шулай миңа ул шуқалы теге рәхәтлек бирә. Бөтен үземдә булган теге сүз запасларын шунда чыгарып бетереп кайтам мин. Рәхәтләнеп яшәп. Өйдә кайткач инде котырмыйсың да. Талашмын да, кычкырышмын да. Мимика нәрсә Фадик кенә җайлы. Рәхәт шуфатлыгы. Анда менә дөресен әйткәндә, шу аталар бит анда безгә шалтырткач кеше белән аралашасың. Син анда күпмедер күрәмдә психолог та булып бетәсең. Син малай булганмы? Минем вакытта анда профессион яшәп. Мин белмидем аны шунда икәнен. Ничә педагог кешеләрдә психология дигән фән керә. Син белгә тиеш аны. Дөрес. Шуңа күрә радиода сөйләү миңа калса бик рәхәт һәм бик тә кирәк. Бик тә кирәк. Кешегә сулар өчен һава, ашар өчен ризык, эчәр өчен су. Безгә әле радиода кирәк. Шулай буламы инде? Радио, Орча телерадио компаниясы. Радиодан тыш әле телевидение эшләп бар. Мин эшләгәндә анда бер-ике тапкыр корреспондент булып эшләп карадым. Минем кызык иде. Син ничектер ул өлкәгә кирип киттеңме? Кирип киттем. Ничегрәк иде? Кирип киттем, анда хәбәрләр алып барырга туры килә. Тантаналы күзәтү без аны бер чыга торган хәбәрләр. Анда инде без әлбәттә шәбез һәм шулай әле репортажлар эшлибез инде. Масукырларга барып монда, ачылышлар монда, башка төрле бәйрәмнәр монда. Төшәсең бөтенесендә хәбәрләр эшләп куясың. Төшәсең хәбәрләрдә. Ленар әле безнең менә ике радио барышы очрашкачтын программабызны тагын озатырга булыр иде. Ләкин әнә тегендә карасыңмы? Ничек итеп ике күз карап тора безгә.
Безнең режиссерның күзе ул. Шуңа күрә димәк инде тамамлагыз егетләр дигән аңлата ул. Без әкренләп матурын әйтеп Саубулашык. Саубулашык алдыннан безнең традиция бар. Ничек? Безнең караучыларга фокус күрсәтәбез. Кем күбрәк матурак күрсәтә, шул җиңә. Әлбәттә инде теләкләр. Менә шушы теләкләрнең иң назлысын, иң җылысын теләсәң, безнең телевизор караучыларның йокылары тәмле булыр иде. Әйтим мин алсам. Әйт алайса. Иң ихлас теләкләремне кадерле телевизор караучы дусларыбызга, кичкенә дусларымы, өлкән дусларымы барсына да без юллап калабыз. Инде әлбәттә аларга исәнлек саулык телибез. Һаман да TMTV каналыннан аерылмагыз дуслар. Һәм инде сез музыканың, татар музыкасының иң каймаган шушы каналдан аңлатыңларсыз. Һәм инде үзегезнең колакларыгызны назларсыз дигән теләктә. Мин сезнең белән саубулашам. Булдым сезнең белән мин диджей Гиләс. Диджей Гиляс, Ленар Гилязов. Диджей вас, TMTV каналы, тема программасы. Киләсәгә күрешербез. Пока. Пока. Йөрәгемә утлы хәнҗәр кадап, нәрсә исбатларга теләдең? Биек кыя эзләп йөри хәзер, яратам дип типкән йөрәгем. Күзем йомам, күз алдымда һаман, сөям дип дәшкән иреннәр, каны саркып аккан йөрәгемә, дәва таба алырсың кемнәр? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Көчем җыеп сулыш алмак булам, алтыранып чыга сулышта. Яше кибеп катып калган йөзне, бүген салкын җилләр юата. Күзем йомам, күз алдымда һаман, сөям дип дәшкән иреннәр, каны саркып аккан йөрәгемә, дәва таба алырсың кемнәр? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Күзем йомам, күз алдымда һаман, сөям дип дәшкән иреннәр, каны саркып аккан йөрәгемә, дәва таба алырсың кемнәр? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Язмыш нигә салдың йөрәгемә, мәңге җәрәхәтле мәхәббәт, бөек хисләр көрсез булалар бит. Язмыш сиңа миннән ни кирәк? Шуның белән бүгенгә яңалыклар тәмам. Барыгызга да күңелле яллар телим. Һәм икенче атнага үземнең iPod-ым ремонтланыр дип ышанып калам. Сезнең белән булдым мин, диджей Вас. Пока.